Хайырлы кеш. Август ахырында Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов һәм аның тормыш иптәше Гөлсинә ханым тарафыннан республикабызның үрнә гаиләләрен тантаналы мәҗлескә җыю матур бер традициягә әйләнде. Һәм бүген шушы 46 гаилә арасыннан 4-се студиябыз кунаклары алар белән очрашудан алган хисләр, бәхетле гаилә серләре һәм тәрбия мәсьәләләре турында сөйләшербез. Yanışım bulursun da yüreğimde bulursun. Yanlarına yükşağında yüreğimde bulursun. Yüreğimde bulursun. Sen yanımda bulsan. Sen yanımda bulsan дип атала бу җыр. Рәис белән очрашуга чакырылган 46 гаилә эчендә сез дә бар идегез. Нинди хисләр уятты бу очрашу һәм гомумән нинди кәйфләр белән кайтып киттегез үзегезнең туган якларыгызга? Бүген бездә Орша, Питрәш, Балташ һәм Кукмара районында. Әйдә алфавит буенча Оршадан башлыйк. Әйдәгез Оршадан башлыйк. Оршаларда бездә блат бар. Хәерле кичләр барыгызга да. 27 августта Миңнеханов Рөстәм Нургалиевич, аның тормыш иптәше Гөлсинә ханым Ахатовна оештырган бик күңелле очрашулар булды. Анда инде шул безнең районнан сайлап алганнар инде безнең гаиләне. Аның өчен инде район башлыгына, районда идарә Хуҗаларына, идарә кешеләренә барысына бик зур рәхмәт. Сез ничә бала тәрбияләп үстердегез? Без 3 бала тәрбияләп үстердек. Монда бит бала тәрбияләүдән генә тормыйдыр. Ни өчен сайлап алдылар дип уйлыйсыз? Сез нәкъ сезне. Бу күренгән безләр инде, может, үрнә гаилә булган, может, ишетелгәндер. Бәхетнең зурлыгы күзгә ташланып тора. Рөстәмдә. Шуңа күрә сайлап алганнардыр инде безне. Аннары инде безнең теге улыбыз Украинада нендә конфликтында халык булды инде 22 елны. Бу шуңа да теге сайлап алганнардыр инде ул 22 елда кескене 21 районда халык булып кайтучылардан һәм оллар җирләнгән 21 сугыш шәһиде инде. Шуның ни белән дә нәтиҗәсе булгандыр. Аннары инде бүтән якларда ниләр бар инде ул теге хәзер бөтен дөньясында телефон заманы, видео заманы хәбәр итеп торганнардыр инде. Габдулхәзбән, сезнең гаиләдә ир-атлар гына сөйлиме? Менә әйтегез әле. Ничә ел бергә торасыз? Без 42 ел бергә торабыз. Бергә 42 ел. 3 бала үстердек. Улыбыз 5 ел артиллерийский училищеда укып офицер булды. 22 елның 23 сентябрьдә без кайгылы хәбәр алдык улыбыздан. Икенче улыбыз Рамил, ул Оршада тора. Оршада яши, семьясы белән 2 кыз, 1 җегет үстерәләр. Өченчесе кыз бала, кызыбыз медицинский училищены бетерде Зиновскийның. Бүгенге көнне 2 җегет үстерәләр. Алар ул медсестра булып эшли, нидә? Васильевада больницада. И менә шулай балаларыбыз нәрсә дип әйтәм, тәртипле булып үстеләр. Әлхәмдүлилләh шөкер. Улыбыз безнең менә энелсе, сеңлесе янында булмаса да, ул инде гел киңәшләрен биреп торды. Абый дип, менә аны шуның хәтле ихтирам итәләр, шуның хәтле хөрмәт итәләр безнең энесе белән сеңлесе нишлек икән, абый дигән сорауны бирәләр һәм алар һәр вакытта абыйлары нәрсә әйтсә, шуны эшлиләр. Менә ничектер әйтәбез бит инде күп балалы гаиләләрдә балалар тәртипле булып, нәрсә дип әйтим, мәгънәле булып, бер-берсенә булышып үсәләр. Әйтәбез бит инде күп бала булгач авыр юк, күп бала булган семьяда авыр тормыш булмый. Анда балалар бер-берсен тәрбияләп, бер-берсен менә кадерләп үстерәләр дип әйтәсем килә менә. Шундый. Менә безнең балалар арасында шулай булды. Һәм гаиләдә булган иң матур сүзләр менә калса, ул апай, абый дип эндәшүләр менә. Шул сүзләргә нәрсә яшәделәр. Чираттагы безнең гаиләбез, сез Питрәш якларыннан, нинди хисләр белән кайтып киттегез һәм Айваз әйтмешли, нәрсә өчен нәкъ менә сезне сайлап алганнар икән? Без инде бүгенге көндә быелгы елда 37 ел яшәп торабыз. Тормыш иптәшем белән, Аллага шөкер. Сайлау буенча инде бу безнең культура кешеләре. Безне һәр вакытта сәхнәдә безне
һәрбер җирдә күрәләр. Шунлыктан сайлап алганнар дип уйлыйбыз. Безнең инде балаларны әйтеп китмичә булмас. Олы улыбыз безнең РДКда эшли районда. Кызыбыз икенчесе музей директоры районда. Кичкенә улыбыз өченчесе Росгвардиядә хезмәт итә. Менә балалар инде алар һәр вакытта да якын ватанкәгә, алар газиз балалар. Алар бит кичкенә чактан менә әле генә әйтеп үттеләр, бер-берсен яклап, теге урам балалары сугышкан вакытларда да яклап теге чагалар. Бер-берсен нинди генә уеннар булмасын, һәр вакытта бергә уйныйлар. Шунлыктан ул балалары сынагып та үсәрәләр, эшкә дә. Алар һәр вакытта эшчән булып. Сез менә культура кешесе идегез. Нинди вазифалар башкарасыз? Без икебез дәген колхозда эшлибез. Ул бөтен дөресен әйтеп бетермәде, культура ягына дип ул гармунчы безнең. Һаман гармунда уйнаганга күрә культура якын дип әйтәсе килгән ие. Безне хавыштыруда шушы гармундыр дип әйтәсе килә. Менә шул турда үзегезнең сүз килгән иде күптән. Ничек таныштыгыз? Хәзер тарихын сөйләгезләр. Без аның иптәш егетенең туенда очраштык. Ул свидетельницем. Менә шулай икебез бер-беребезнегә күз атканбыз, наверное. Икенче хавышканда хавышып та куйдык. 2 ай дигәндә без никах укыттык. Уста гармунчы булган бу. Вакытта бит урлап кайту дигән нәрсә шундый закон бар иде. Битлешләрдә әлдә бар бугай әле ул. Бар. Менә шул мин шәленеке, безнең шәлдә һаман шул урлау бар. Мине шулай урлап алып кайттылар. Урлап алып кайтсалар да, Аллага шөкер, бүгенге көндә менә 37 ел без авылда яшибез, авылда калдык, килгән көннән үк колхозда эшләдек. Минем ирем гомер буе инженер булып эшләде. Инженерга хәтле күтәрелде. Гади колхозчыдан тракторист, бригадир, инженер. Менә шулай итеп гомер буе колхозда эшләдек, колхоз таралганчы. Аннан соң инде мин гомер буе аның янында нормировщик булып эшләдем гаражда гомер буе. Ул гармунда уйнагачтан нормировщик булып эшләдем. Ну, татарча әйтеп әйткәндә, механизаторларга акча эшләдем инде. Менә шулай Гармун дип башлаган. Гармун таныштырды. Менә ул һаман гармунда уйный. Мин җырлыйм. Без һаман шулай менә бергә. Туган көннәр, юбилейлар. Әле күп еллар шулай дәвам итә. Ул гомер буе. Шулай булсын. Гомер буе шуларда эшләп чыктык иде кергән. Балташларга бер күз атып алыйк әле. Шулай ук безнең яклар. Әйе, Рәшит абый белән Кадри апа. Хәерле кичләр, тагын бер кат. Хәерле кичләр, барыгызга даган. Инде без бик шат, наш студияда инде мөхтәрәм кунаклар булып шунда басып торабыз. Ә без ничек шат? Без ничек шат? Әлхәмдулилла, менә районнан вәкил булып, Балтач районыннан вәкил булып, менә шушы президентыбыз Рөстәм Нургалиевич Миннехановның чакыруы һәм Гөлсинә Ахатовнаның чакыруы буенча дип әйтәбез инде. Менә шушы күркәм табында безгә катышырга туры килде. Әлхәмдулилла, бик матур гына әйтеп аралаштык. Менә әле дә сөйләшеп сүзләре бетми. Менә шушы гына кичкенә генә парларның дагын дип әйтәбез, 4 парның дагын. Без инде бик рәхмәтле менә үзебезнең район җитәкчелеге Рамил Рашитовичка, инде ЗАГС хезмәткәрләренә, алар бик матур итеп оештырып, безне озатып барып дип әйтәбез. Менә шушы күркәм табында без инде кавыштык. Бүтән нишкәлекләр инде уйланып бетелгән иде. Аларның командасына бик зур рәхмәт. Менә бу очрашуда бер-берегез белән анда сөйләшкәндә нинди темалар күтәрдегез, нәрсә борчый, нәрсә турында? Сөйләшерлек булдымы? Яисә өстәл шуның кадәр бай иде хәтта анда. Өстәл әлхәмдулилла бик бай иде, шулай бит инде. Башта бер-беребезгә карашып утырдык, инде генә читенсереп, аннан соң инде кирип киттек. Нормаль бөтенесе дә тәртип. Нормаль кешеләр бөтенесе дә. Гомумән без шат. Бу нигә инде семьяга килгәндә ничек танышканны кадәр үз әйтеп китәр. Өч егет үстердек, әлхәмдулилла, шулай бит инде өчесе дә югары белем алып, инде өчесе дә үзләренең тормышлары, үзләренең юллары бар. 3 анагыбыз бар. Әлхәмдулилла, шулай бит инде. Олы улыбыз Алмаз инде тренер булып, көрәш секциясе алып бара. Уртанчы улыбыз инде эшмәкәр, үзләренең компаниялары. Кичкенә улыбыз инде алар белән, абыйлары белән бергә эшлиләр, өчесе бергә тупланып. Әлхәмдулилла, өчесе дә авылда калдылар, шулай бит инде. Башка торалар дип әйтәләр. Курмала дигән авыл бу. Кичкенәсе инде үзебез белән менә өчебез бергә турып ятабыз бүген. Сез үзегез кайсы өлкәдә хезмәт куйдыгыз, бәлки әле дә куя бирәсез? Мин үзем сельхозтехника, Балтач бик данлыклы сельхозтехника бит безнең заманда инде ул шулай бит
76 елда инде эшкә кердем мин, слесарь булып дип әйтик инде, шуннан тормыш баскычларын үтә-үтә ярдәмче хуҗалык барлыкка килде, шулай бит инде үзебезнең авыл. Аннан соң инде шушы ярдәмче хуҗалыкта директор булып мин там ниттем, эшләдем, шулай бит инде сельхозтехника бөтен вакытта. Аннан соң инде Балташ сөт май комбинатына барырга туры килде. 10 ел шунда эшләп, әлхәмдүлиллә, инде җитештерү цехында начальник булып мин пенсиягә чыктым 17 елда. Инде Татарстан Республикасының атказанган азык-төлек эшкәртү сәнгате хезмәткәре дигән исемем бар, әлхәмдүлиллә, шулай бит инде хезмәтне күрделәр. Моннан соң дагы менә шулай бергә матур иттереп безгә яшәргә. Инде ничек кавышканны әйтәсе килсә кадәр әйтер. Әйе, моны һичшиксез әйтербез рекламадан соң, яшь парлар белән дә әле рекламадан соң танышырбыз. Реклама. Безнең тапшыруда нәкъ күпләр яратып карый торган сериалларга охшап калды күпмедер. Чөнки иң кызыклы җирендә нәкъ танышу тарихына килеп җиткәннән соң гына без рекламага бүлдек. Шуңа күрә Рәшит әфәнде, дөресрәгә Кадрия ханым, сез сөйләп узыгыз әле. Ничек таныштыгыз, кавыштыгыз? Шул сельхозтехникада эшләгәндә таныштык без Рәшит белән. Аннары кавыштык инде. Шул Курмалы авылында, кичкенә генә матур Курмалы авылында яшәп ятабыз. Шунда 3 малай тәрбияләп үстердек. Менә иң кызыгын әйтмичә калдыгыз бугай сез. Кавыштык та таныштык дидегез. Ниндирәк җирлек бар иде соңында. Менә туйда танышканнар. Сез бит инде җиктер бардыр аның берәр. Кадрияның апасы безнең авылда тормышта иде. Менә шунда башлады. Бу кунак кызы бит инде. Кунак кызы инде бер баскыч югары. Әлхәмдүлиллә. Лектор алдыгыз инде кунак кызы. Бүгенге яшьләр алар гаилә корырга ашыкмый. Алар әле үзләре өчен яшәп калырга тырышалар. Менә сез нинди фикердә? Яшьләр тизрәк кавышып гаилә корсынмы? Әз генә үзләрен Син ашыкмады, үзләре ничә яшьтә кавышканнар соңгы шуна башта? Сез ничә яшьтә кавыштыгыз? Без инде 25-24 яшьтә идек. Менә күрдеңме, башта шу сорауга җавап ишетергә, аннан соң сорарга иде. 18-19 яшьтә өйләнешмәгәннәр алар да. Аллаһ Тәгалә шулай насыйп иткән инде. Менә шулай кавышып бер җиргә бармыйча, бер авыз сүзгә килмичә, матур итеп яшәп ятабыз. 43 ел бергә яшәдек. Балаларыбыз да бик тәртипле, сүз тыңлаучан булып үстеләр. Абыйлары, алар да абый дип кенә тордылар аның абыйларына. Мин гаиләдә күп бала булуын яхшы саныйм инде. Алар үзе тату булалар, дус булалар, бер балага гына булмый ихтибар. Абый дип абыйларның сүзләреннән чыкмыйча үстеләр. Һәм инде семьяда инде гомумән алганда Рашид сүзеннән чыкмадылар инде. Менә. Әти Дөрес сәясәт алып баргансыз сез. Икебез дә күп гаиләле семьядан без 8 бала. Без үзебез 6 бала, шулай бит. 2 ир җегет, 4 апа, инде 3 мәрхүмнәр. Без яшәп ятабыз менә, бик матур гына әйттереп, әлхәмдүлиллә. Менә Райнур хәзрәт белән Рузилә ханымга да шират җитте ниһаять. Мен әйтәм, 4 ир арасында кайсысы түбәтәсез дигәнем хәзрәт икән. Ассаламу алейкум хәзрәт. Әйе, нинди кәйфләр белән сез беренчедән кайтып киттегез һәм үзегезнең дә мәхәббәт тарихын безгә бәян итсәгез иде. Иң әүвәле инде без әлбәттә дәгән җитәкчебез, рәисебез Рөстәм Нургали улына бик зур рәхмәтебезне белдерәбез. Соңыннан инде әлбәттә җитәкчебез безнең районыбызның җитәкчесе Сергей Дмитриевичка рәхмәт, ЗАГС җитәкчеләренә. Иң әүвәле шушы бәйрәмнән кайтып киткәч, әлбәттә рәхмәт хисе уянды, чөнки безнең кебек монда да без иң яшьләре инде, бәлки өстәл артында иң яшьләре дә булганбыздыр инде. Безнең кебек яшьләрне күрә белеп, безләрне шушы дәрәҗәгә куюларына без бик рәхмәтле. Аллаһтан рәхмәт яусын. Һәрберсенә дәгән 13 ел гомер кичерәбез. Тормыш иптәшем белән Аллаһка шөкер, бик матур яшәп ятабыз. 3 балабыз бар инде, әлбәттә дәгән. Танышуга килгәндә, үзең сөйлисеңме, үзем сөйләмме? Мин Мәскәүдә укыган вакыт, студент чак инде, ул вакытта ВКонтакте дигән интернет челтәрләрнең ачылып килеп, менә шулай төзелеп кенә яңа гына аякка басып килгән вакытлары. Иптәшем дәгән ул вакытта регистрация үтеп, миндә яңа гына регистрация үткән, миңа язып ята инде бер мәлне шушы Шибәр ханым, туташ инде ул вакытта. Менә ничек икән ул? Миңа яза, сез шул Райнур түгелме дип, иптәш кызына Райнур дигән бер җегетне эзлиләр булар. Мин карадым да инде, әйтәм, мин бу Райнур түгел, но мин булсам ярамыйммы дидем. Менә 13 ел ярап торам инде. Шуннан бирле арашып киттек. Аңарчы инде без. Райнур хәзрәт инде миңа раддумда күз кысып куйган булган. Чөнки безнең
туган көннәребез 3 көнә көн разница. Әниләр бергә бәйләгән булганнар, гомер буе бер-берсенә аралашып яшәгән булганнар. Ләкин без бер-беребезне күрмәгән булганбыз, белмәгән булганбыз. Менә шулай итеп күпмедер ералык, оралык белән ул Мәскәүдә, мин Казанда, шулай бер-беребезне таныштырды безне. Абай тумыш буенча сез дә Кукмарадан. Бергә туганбыз. Бергә туганбыз. Бер елны 3 көнә көн аерма. Бер радомда. Әниләр Әле бер вакыт яткансыздар. шулай булырга тиеш дип беләм. Искиткеч, берегез Мәскәүдә алдырган, икенчегез Казанда, ничек Кукмарага кайтып китергә булдыгыз? Ничек тагын? Мәскәүдә укыдым дидегез. Әйе. Сез Казанда кабат туган ягызга ничек кайтырга уйладыгыз? Мин әлбәттә дәгән иң әүвәле инде үзебезнең менә шу туган җиребезне яратам. Әлбәттә Мәскәүгә китү тарихы дагын әлбәттә дәгән читтә әзрәк гыйлем алып, туплап, шушында үзебезнең туган җиребезгә кайтып, балаларга, яшүсмерләргә дөрес тәрбия бирү иде төп максатым. Шуңа күрә дәгән без кайтырга булдык, кайттым, өйләндем, шунда төпләндем дип әйтик инде авыл җирлегенә. Бик яхшы. Туды бит әле менә Кукмара диләр. Арча име? Барыгыз да үз районнарыгыздан алдымы иптәшләрегезне? Менә аңлыйсыңмы, бәхетле гаилә тормышының нигезен. Мин дә хатынны үземнең районнан алдым. Шуңа күрә монда барысы да ачык кебек. Синең ирен кайчактан? Казаннан, мин дә Казаннан. Барысы да яхшы. Менә ниһаять без килеп җиттек инде бәхетле гаилә серләренә, балалар тәрбиясе турында сөйләшербез. Менә сезнеңчә бәхетле гаилә серләре нәрсәдә? Менә берсен әйттек инде, бер районнан булырга тиеш. Һәрбер ире дә, хатыны да. Тагын гына дип әйтәсем килми, бер сулышта яшәргә кирәктер дип әйтәм. Менә олы дип тә әйтәбез инде, яшьне яшь дип тә әйтәбез. Барбер бер-береңә юл куя белүне вакыт үтә генә аңлыйбыз. Мин әзрәк торгачтан авылга кунакка килдек дәгән. Сез ничек әләшмичә торасыз дип әйтә минем апа. Ул әйткән вакытта мин туктап торам ди. Мин әйткәндә ул туктап тора, ул әйткәндә мин туктап торам икән. Менә без шуңа күнгәнбез. Ул закон түгел, булай гына якын, без шулай яшәгәнбез. Менә монда да шулай бит. Берегез туктап тора, берегез сөйли. Сезнең очракта бер сулыштан дип кенә түгел, бер җырны җырлап яшәсәгез дә була. Дөрес. Сезнең гаилә серләрен белегәр. Безгә килгәндә, безнең шәйендә, безнеңчә уйлап әйткәндә, безнең ир вә хатын икесе дә уртак фикердә булырга тиеш. Бер-берсенә юл бирергә кирәк. Аннары авыр вакытта Юл бирәсе килми бит кайбер вакыт. биргә туры килә. Бирмичә булмый. Кайсыгыз күбрәк юл бирә? Икебез бер тигез дип уйлыйм инде. Мәдәсенә шәй бетер. Мин сабыррак. Без бер авылдан икебез бер класста укыдык. Шуннан Абтахат Альмидан кайткач, күпмедер вакыт йөргәннән соң өйрәнештек. Без кичкенәдән бер-беребезне белеп үстек дип әйтәсем килә инде. Бер мәктәптә, бер класста укыдык без. Бая барсак да бергә барабыз. Класслаштар очрашуына барсак да бергә барабыз без. Гел бергә. Көлешергә дә сәбәп юк. Юк. Менә сездә ниндер кискен мәсьәләләр ничек хәл ителә, уртак тел ничек табыла иде? Акча кемнең кулында? Икебездә дә. Булай буламы ни? Хатын-кызда булырга тиеш. Артыгы шкафта тора. Сездә уртак тел ничек табылды? Ничек әйтергә инде? Бәхет дигән әйбергә тукталсак инде, бәхет дигән сүз бик киң мәгънәне аңлата торган нәрсә шулай бит инде. Без бүгенге көнебез безнең бик бәхетле, әлхәмдүлиллаһ дип әйтәбез, шулай бит инде. Тормышта инде кискен мәсьәләләр була, ул апалар әйткәнчә инде юл куясың бер-береңә, шулай бит инде. Мин үзем һәр вакыт инде кешенең сөйләп бетергәнен тыңлап торырга яратам һәм үземнең фикеремне туплыйм, аз гына пауза биреп, шушыннан соң инде үземнең фикеремне әйтәм. Әлхәмдүлиллаһ, семьяда үземнең фикерне үткәрә алам. Инде Кадрия үз фикерен үткәрәсе килсә, тоже каршы килмим. Мине ризалык сорый дип әйтеп торам сезне. Шуңа күрә инде егетләр дә менә өйдә балалар, семьяда балалар инде алар үзеңнең үрнәгең тәртибендә тәрбияләнә дип беләм мин, шулай бит инде. Шуңа күрә инде үзең нәрсә эшлисең, сиңа да шуны эшләячәкләр. Менә шуларны күздә тотып, инде балаларны үзебезнең тәрбия, инде әбиләре исән иде, әбиләре тәрбиясендә бик матур гына әйтеп үстеләр. Әлхәмдүлиллаһ, мин үземнең балаларыбыздан без риза, бик канәгать. Кадрия ханым, күп кенә яшьләр хәзер аерылышырга гына тора. Анда 1 ел яшиләр, 2 ел яшиләр дә сау бул дип чыгып китәләр. Менә андый яшьләргә киңәшләрегез бәлки?
Нәрсәне шуннан да үткәреп кирәк, нәрсәгә күз йомырга кирәк, нәрсәне ишетмәскә кирәк. Күп нәрсәне ишетмәскә дә кирәк инде. Өйләнгән вакытта мин үзем шулай уйлыйм инде. Өйләнгән вакытта ук әзрәк кызның да ниндирәк икәнен карабрак семьясын тәртиплеме, белебрәк алырга кирәк дип уйлыйм инде. Үзегезнең Яшьләр олар бер-берсен яратыша икән, аларга юл куярга кирәк инде. Алар синең семьяңа килеп кергәч, ул да барыбер инде барыбер шушы семьяша яши башлый. Сезнең балаларыгыз киңәш мәсәлән, килен, кияү тапкач, ничегрәк карыйсыз әти-әни дип. Менә сезгә чакыру бер секундта той дип әйттеләр. Юк, алхамдулилlah. Бөтенесен киңәшләшеп эшләделәр, шулай бит инде. Аларның табыннарда без очраштыргаладык. Инде өйләнгән чүктәген аларның киленнәр белән дип әйтәбез инде, шулай бит инде. Аларның фикерләрен беләсең. Шуңа күрә инде алхамдулилlah бөтенесен тәртипләп, абыйлар өйләнгәндә, алар булышты инде абыйлары, инде алар өйләнгәндә абыйлары башлап йөреп, менә шулай итеп, матур гына әйттереп алар киленнәрне кайтып күрсәтеп яшәдек. Күкмаралга шундый сорау, гаилә татуырак торамы, бер-береңнең ВКонтактедагы парольларын белсәң? Юк, гомәр бу шаяргына иде сорау моннан гыйбарәт. Диннең менә икесенең дә динне аңлап, тотып, Аллаһка ышануы гаиләнең татулыгына, бәрәкәтенә никадәр чыннан да йогын тоясы. Иң әүвәле әлбәттә дигән яратуның нигезе Аллаһ ризалыгы өчен булган очракта гына гаилә ныклы була ала. Без Аллаһ Тәгаләгә күпме якынрак, без дә якынрак булабыз. Менә шушы мәсьәләне аңласак, чөнки күпме Раббыбыз безне үзенә якын кылса, шул дәрәҗәдә без дигән инде хатыннарыбыз, ирләребез белән бер дәрәҗәдә Аллаһ Тәгалә якынайып, үзебез дә якынаябыз. Мәхәббәтне дә Аллаһ Тәгалә бирә бит. Әлбәттә ике кеше арасында. Әлбәттә дә. Балалар тәрбиясе буенча, менә нинди кагыйдәләр бар сезнең өйдә? Билгеле анда дини тәрбиядер, әмма тагын. Бездә төп нигез 4 юнәлеш буенча бар инде. Үзебезгә дәгән һәм балаларга да карата иң беренче без рухи тәрбия. Рухи тәрбия, икенчесе инде ул сәламәтлек мәсьәләсе. Хәзер аңлатып китербез, һәр берсен бәян итеп китербез. Өченчесе ул гыйлем һәм дүртенчесе ул финанс өлкәсендә тәрбия дип әйтәбез. 7 яшьтән Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям хадисе бар, янагызга намазга бастырыгыз дигән. Менә шушы 7 яшьтән без инде намазга гына түгел, иң әүвәле хезмәт, гыйлем мәсьәләсе, әлбәттә мәктәптә дөньяви гыйлемне алалар, һәм финанс мәсьәләсендә хезмәт кую, сәламәтлек мәсьәләсендә инде кайсы ризыкның файдалы, зарарлы икәнен аерып өйрәтү дип әйтин 7 яшьтән. Менә шушы мәсьәләләрне куябыз да. Трекерлары бар, алар билгеләп баралар, нәрсә үтәлгән, нәрсә үтәлмәгән. Яңа технологиялар да әлемдә. Әлбәттә дә яшьләр бит инде эшләп. ВКонтактеда танышкан яшьләрдән тагын нәрсә көтәсең син? Иң кызыгы шунда, без ВКонтактены сразу юк иттек. Хәзер юк. Танышып, юк, шул вакытта танышканнан соң, бераз аралашканнан соң, без инде аларны ябып куйдык. Кулланмыйбыз инде. Балалар тәрбиясендә сез нәрсәгә игътибар итәргә тырыштыгыз? Балаларыбыз бик тату, бик матур үстеләр. Мин олыларыбыз әйтмешле, күп гаиләле семьядан үзебездәген, минем әбиләрем 11 бала булган, әниләрем дә 5, үзебездә 3. Балаларым берсенең сүзеннән бер качанда чыкмадылар. Әнияти идә булмаса, менә алар әйтәләр, олы абыйга карыйлар дип, ә минекеләр кызыма карыйлар. Нигә алай булгандыр ул белмим. Малайларымның берсе олы, берсе кече. Кызым уртанчы. Уртанчы булса дагы икесенә ул малайларны тоткандыр. Ничек малайларны тыңлап алгандыр. Кызым әйтә икән, икесе дә эшлиләр. Безнең өйдә шундый закон, кызлар, малайлар эше юк бездә. Бездә билмән бөксәләр, эшесе бөгәләр, тышка чыгып эшләсәләр, хайванны да эшес карыйлар. Менә бездә шушындый, үзебездә шушылай булдык, балаларыбыз да шушылай. Бергә эшлибез, бергә утырып ашыйбыз, бергә утырып җырлыйбыз. Менә бездә шушылык әлемет. Таныш хәзрәтем әйтергә яратканча, гаилә тату яшәсен өчен ир шукрак һәм сукыр булырга тиеш, хатын-кыз телсез булырга тиеш. Бәхетле, тату, матур яшик. Рәхмәт сезгә килгәнегез өчен, синнән дә сез безгә, менә бигрәк тә яшь гаиләләргә чын үрнәк. Рәхмәт килгәнегез өчен. Менә 100% әйтә алам, сез безне бүген илһамландырып китәсез. Алланың рәхмәте яусын дигән теләктә сезнең белән саубулашабыз. Әле тагын бер 10 елдан, 20 елдан күрешеп, тагын сөйләшербез, иншалла. Рәхмәт.